Исәнбез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Теләче телевидениесенең атна вакыйгалары тапшыруын башлап җибәрәбез. Алдагы минутларда сезнең белән студияда мин Илмир Әхмәтҗанова булырмын. Билгеле булганча, Татарстанда 30 төрле уникаль республика программалары эшләп килә. Шуларның берсе авылларда мәдәният йортлары һәм клублар төзү программасы. Шушы программа нигезендә алдагы елларда районыбызда бик күп клуб биналары сафка басты. Шундый клуб бинасы хәзерге вакытта Караширмә авылында да төзелеп килә. Бу хакта тулырак Раил Рәшитов сөйләр. Караширмә авылындагы клуб бинасын җаваплылыгы шикләнгән строитель ширкәте егетләре төзү. Әлеге клуб 50 тамашачыга исәпләнгән, биредә китапханә, санузел, грим бүлмәсе һәм башка уңайлыклар да булачак. Бинаның тышкы эшләре инде төгәлләнеп килә. Пластик тәрәзәләр куелган, бина калай түбә белән ябылган. Хәзерге вакытта биредә электр чыбыкларын сузу эшләре бара. Аннан соң ичке эшләре, түшәм җәю, бина диварларын штукатурлау, идән җәю эшләре башланачак. Участок мастеры Искәндәр Шакиров әйтүенчә, клуб бинасын агымдагы елның 1 сентябренә кулланылышка тапшыру планлаштырыла. Апрель ayında başladık. 15 yılga zaçı klubun. Бүгінгі секенде кепішіне қалқышлары біткен, төбелері ябылып, қазіргі секенде бара электромонтаж проводка эшләре. Атна ортасында башлайбыз штукатурканы. График буенча эшләйбез. Алла берсә, шул 15 августта здавателя башлап торабыз. Төзелеп килүче мәдәният йорты бинасы авыл халкында бик шатландыра. Авыл халкы куанычын безнең белән дә уртаклашты. Авылыбызга клуб күптән кирәк иде инде. Яшьләр урамда кая барырга белмичә тилмереп йөриләр. Клуб булгач барыбыз кирәк. Яшьләргә дә кирәк, ул кешеләргә дә бер кирип чыгып, бәйрәмнәрдә кирип утырсаң да, концертлар арасында кирәк инде клуб. Авылга клуб бик кирәк. Мин Карашта авылыннан килеп, шушында 28 ел яшим. Элек әле без килгән вакытларда монда иске клуб бар иде. Без шушында бәйрәм сайын чыгып күңел ача торган идек. Яңа елларны хәтерлим әле менә бездән олораклар шунда биеп, бал маскарадлар оештырып, 8 мартларны, 23 февральләрне әйдәгез әле кызлар, әйдәгез әле егетләр дигән кичәләрне бик күңел итеп уздырып, шулай итеп безнең хәтердә сеңеп калган. Аллага шөкер, менә хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Хәзер авылыбызда шундый матур клуб төзелеп килә. Яшьләргә инде Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен, тәртипсезләнмичә, кадерен белеп, авылыбызның киләчәген дәвам итсеннәр иде. Җаваплылыгы шикләнгән строитель ширкәте үз өстенә алган тагын бер төзелеш объекты ул Тиләҗе авылындагы башлангыч мәктәп бинасы. Әлеге бинаны төзү эшләре шулай ук быел башланган һәм объектны 1 сентябрьгә кулланылышка тапшыру планлаштырыла. Мәктәп бинасы 500 квадрат метр мәйданда төзелә һәм ул 15 укучыга исәпләнгән. Биредә 2 сыйныф бүлмәсе, укытучылар бүлмәсе, зур спорт зал, киенү-чишенү бүлмәсе һәм башка уңайлыклар булачак. Бүген әлеге бинаның диварларын өю эшләре инде төгәлләнеп килә. Биредә дә төзелеш эшләре план буенча бара дип белдерде безгә Искәндәр Шакиров. Без Теләче районының Теләче авыл куралы җирлегендәге төзелеп килгән мәктәптә торабыз. Мәктәпнең хәзерге данный моментта бара кепешне калып эшләре, тышкы күтәрү бара. Алдагы секендә планлаштырылган калып эшләрен бетереп, төбәгә башлау, коммуникация эшләре булачак инде. План буенча 1 сентябрьгә Янәшәдә агачтан эшләнгән иске мәктәп бинасы да тора. Әлбәттә, ике бинаны чагыштыра торганда түгел. Искесе янында төзелеп килүче яңа мәктәп бинасы кечкенә генә калкулык янындагы мәхәббәт кафтавын хәтерләтә. Әлеге төзелеш объектларын үз вакытында сафка бастырып кулланылышка тапшыру насыйп булсын, мәдәният йорты һәм мәктәп Караширмә һәм Тиләҗе авыллары халкына озак хезмәт итсен дигән теләктә калабыз. Раил Рәшитов, Инар Ханипов, Теләче телевидениесе өчен. 20 июнь көнне Түбән Савырыш авылында яшәүче Фәүзия әби Имамиевага 90 яшь тулды. Гомер бәйрәме белән аны районыбыз җитәкчелеге дә тәбрик итте. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Фәүзия әби Имамиеваны әлеге зур юбилее белән район җитәкчелеге тәбрикләде. Алар әбигә иң изге теләкләрен җиткерделәр. Истәлек өчен бүләк һәм Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын тапшырдылар. Фәүзия әбинең тормыш яшьтән үк сынаган. Аны инде 12 яшеннән урман кисәргә җибәрәләр. Сабый баланың еш кына кул пычкысын тартып агач кисәрлектә хәле калмый. Әмма шуңа да карамастан өлкәннәр белән бергә хезмәт куя. Ниһаять, әлеге авырлыклар артта кала.
Фәүзия апа һәм авылның уңган егете Зариф абый гаилә корып җибәрәләр. Алга таба Фәүзия апа күмәк хуҗалыкта хезмәт куя, соңра күп еллар мәктәптә техник хезмәткәр булып эшли. Зариф абый исә гомере буе авыл советы башлыгы хезмәтен башкара. Данлыклы колхоз председателе Ислам Хаҗиевлар белән иңгә-иң куеп эшли. Зариф абый һәм Фәүзия апа 5 бала, бер ул һәм 4 кыз тәрбияләп үстерәләр. Уллары Якуб, кызлары Зөлфирә, Мөршидә, Пирания һәм Лилия әниләрен бик кадерләп торалар. Хәзерге көндә Фәүзия әбинең бик күп оныклары һәм оныкчыклары күңеленә шатлык биреп, гөрләтеп тормыш итә. Балалары барысы да әти-әниләренә дөрес тормыш итәргә, югалып калмаска, эшкә өйрәтеп үстергәннәре өчен рәхмәтләрен әйтәләр. Әниләренең исән-сау янәшәләрендә булулары алар өчен зур бәхет. Yani Allah'a şükür mine 90'a җитте. Biz bik şat inде аның өчен. Әтиебез юк инде хәр. Yani bütün авыр эшләр шулар кулыннан үткән инде, bütün авыр эшләр. 12 яшьтән урман кистек дип сөйлидер инде. Менә Шәмәрдән безгә 30 километр Шәмәрдәннән семинарлык ташыдыр, җәяүләп алып кайтадыр яз көннәре. Салкын суйырып, шабата, аякта шабата диләр инде, шайтырып искә алып сөйләгәннәре хәтердә инде. Bütün авыр эш, bütün кул хезмәте булган бит инде, bütün элек бик күп нужа күргәннәр инде яшь вакытта. Шуннан пенсиягә чыкты. Без 5 баланы үстереп, барыбызга югары белем бирделәр, рәхмәт аларга. Кызганыч, Фәүзия әбинең тормыш иптәше Зариф бабай 2005 елда гүр иясе булган. Әби инде 11 елын бабайны юксынып, сагынып үткәрә. Тапшыруыбыз герое җәйләрен Түбән Саврышка кайта, авылны бик ярата. Кыш айларында Чаллы шәһәрендә кызы Мөршидә гаиләсендә яши. Җәендә балалары әбине бер генә минутка да үзен генә калдырмыйлар. Авылда янында яшәп тәрбияләп торалар. Раил Рәшитов, Илнар Хәнипов, Теләче телевидениесе өчен. Изге Рамазан айының да уртасына килеп җиттек. Районда ифтар мәҗлесләре үткәрү матур традициягә керде. Күптән түгел янә Маяк кафесында ифтар мәҗлесе узды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Маяк кафесында янә ифтар мәҗлесе узды. Бу юлы әлеге чарага районыбыз җитәкчеләре, җитәкче ветераннар чакырылу иде. Бу көнне ифтар мәҗлесенә килүчеләрне изге Рамазан ае белән район башлыгы тәбрикләде. Бик матур күренеш. Мин барыгызга да ишәнлек, саулык, тигез тормыш, барыгызга да бәхет телим. Еллар ишән имин булсын, менә шулай бергә һәр вакытта сөйләшкәндә безгә җыелырга насыйп булсын. Рәхмәт, зурлап килүегезгә. Шулай ифтар мәҗлесендә катнашучылар Болгар шәһәренең Ак мәчет имам-хатибы Руслан хәзрәт Сабировның вәгазьләрен тыңлый алды. Мөхтәрәм җәмәгать, чыннан да хәзер бигрәк тә шәрәфәтле, бигрәк тә күп әҗер саваплы айларның берсе бара. Рамазан шәриф ае. Гарәпләрдә Рамазан ае Рамад дигән сүзеннән алынган. Гарәпләр эсселекнең чилләсенә Рамад дип әйткәннәр. Шуңа күрә Рамадан дигән сүз эссе чор дигәнне аңлата. Үзегез күрдегез, хәзер безнең июнь ае, без эсселекнең көннәрнең иң озын чакларына туры килде. Иң эссе вакытларында менә мөселманнар ураза тоталар. Ул бик зур Аллаһ каршында әҗер савапка ия булган гамәл. Соңыннан кунаклар бергәләп авыз ачты һәм акшам намаз укыды. Билгеле булганча, Рамазан мәрхәмәтле һәм шәфкатьле булырга өнди торган ай. Аеруча әлеге айда ярдәмгә мохтаҗларга, әйләнеп-тирәбездә яшәүчеләргә игътибарлы булсак иде. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Хәнипов, Теләче телевидениесе. Хуҗалыкларда яфрак азыгы хәзерләү бара. Сөт иле Теләче агрофирмасының Олы Миша бүлекчәсе дә әлеге эштән читтә калмый. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Пишән җыюда иң җаваплы чор июнь-июль айлары. Җәйнең санаулы көннәре пишән әзерләү эшенә игътибарны арттыруны сорый. 21 июньгә район хуҗалыкларында 2820 тонна пишән, 16180 тонна сенаж, 70 тонна яфрак азык әзерләнгән. Һәр хуҗалыкта яфрак азык әзерләү көндәлек планга кертелгән. Шулай ук районыбызда оешмаларда эшләүчеләргә дә яфрак азыгы хәзерләүдә катнашу бурычы куелды. Олы Миша урта мәктәбе дә әлеге эштән читтә калмый. Без ел сайын бу эшкә бикләп катнашабыз. Һәм инде менә бүген дә без 500-250 бар себерке җыеп тапшырдык. Һәм инде аның составында шулай юкә, тал, рәңге агач яфраклары бар. Һәм инде менә шу җирлектә булган
süt iline караган ферма бүлекчәсенә тапшырабыз. Җәйнең бер көне кышны туендыра дияргә ярата халык. Авылда кышка әзерләнүнең кызган чагы. Соңгы елларда инде ынтылып баручы мал туарга өстәмә азык булып торган яфрак җыю сөт иле Теләче агрофирмасының Олы Мишә бүлекчәсендә дә ешкан төстә бара. Безнең Олы Мишә бүлекчәсендә бүгенге көндә яфрак азык әзерләү тулы куәтендә бара дип әйтергә кирәк. Безгә инде бүгенге көндә менә Олы Мишә җирле үзидарәсе тапшырды яфрак азыгы. Теләче информ мәгълүмат үзәге Олы Мишә урта мәктәбе тапшырды. Үзебезнең бүлекчәдә эшләүче яфрак азыкны әзерләү шушы атнауын көндә тиешенчә әзерләп торырга тиеш инде. Кычыткан, юкә, тал миллекләре кыш көне терлекләргә менә дигән витамин булачак. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Егетләр, кызлар янә спорт ярышларында үзләрен сыный. Пляж волейболы ярышыннан без әзерләгән материал. Ямлы җәй ае булса да, районыбызда спорт ярышлары тынып тормый. Узган атнаны 2000 елда туган малайлар кызлар янә спортта үзләрен сынарга дип Теләче волейбол мәйданына җыелды. Бу көнне Теләче балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе пляж волейболы беренчелеген уздырды. Әлеге спорт төрендә Лесной Иске Җире Теләче урта мәктәбе укучылары активлык күрсәтте. Бәйгегә алар хәтта 2 команда белән килгән иде. Уен кискен барды. Әлеге спорт төренең үз кагыйдәләре бар. Җиңү сире бергәлектә ди җире мәктәбе укучылары. Волейбол белән 5-нче сыйныфтан бирле шөгыльләнәбез. Артур, ты видишь, что тебе на блок Менә бу линия пустая. волейболның бит инде башка төре, кыймы менә бу әлеге спорт төре. Яшь уйныйсызмы, менә ничек яшьләр белән китәр? Уйлансаң, авыр түгел инде ул. Яшь уйныйсың. Менә моның тәртипләре аерыла микән, уйнау тәртипләре, кагыйдәләре? Аерыла. Тәртипләре аерыла. Biz Иске Җире урта мәктәбеннән килдек. Монда Теләче районына волейбол уйнарга дип. Менә яшь уйныйсызмы волейболның әлеге төре? Көн саен. Бу пляжны янә җәй көннәрендә генә инде. Җәй яз көннәрендә. Пляж волейболында малайлар һәм кызлар арасында беренче урынны Леснойдан килгән команда яулады. Уен тәмамлангач, җиңүче командаларга мактау грамоталары, медальләр һәм истәлек бүләкләре тапшырылды. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 22 июнь Россия тарихында иң кайгылы көннәрнең берсе. Бөек Ватан сугышы башланган көн. 1941 елның 22 июнь таңында башланган бу сугыш 1418 көн һәм төн дәвам итә. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. 1941 ел, 22 июнь. Радио шомлы хәбәр җиткерә. Фашист Германиясы Советлар иленә вәхшиләрчә һөҗүм ясый. Бөек Ватан сугышы башлана. 1418 көнгә сузылачак дәһшәтле сугышның никадәр зур югалтулар алып киләчәгендә, миллионнарның яу кырыннан әйләнеп кайтмаячагында әле беркем дә белми. Сугыш. Нинди авыр, каһәрле, шомлы сүз бу. 27 миллионга якын ватандашыбызның гомерен изгән. Күпме баланы ятим иткән, аналарны тол калдырган. Сугыш. Меңләгән шәһәрләр җимерелә. Җир йөзеннән гөрләп торган авыллар юкка чыга. Ак томаннар арыш кырларында тыныч кына изрәп ятканда, җырлар белән таңны уятырга сандугачлар канат какканда, аяз күктән кара болыт булып фашист кызгыннары килделәр. Ут һәм үлем чәчеп улый-улый ил өстендә өшеп йөрделәр. Ачы нәфрәт, шиксез ярсу белән дошманыма халкым ташланды. Азатлыгы өчен туган җирнең авыр көрәш җирдә башланды.
Бөек Ватан сугышы чоры Совет халкы өчен зур сынау еллары булды. Сугышның беренче көннәреннән үк русы, татары, удмурты, чуашы, туган иле, ватанны сакларга күтәрелде. Шуңа күрә бу сугыш Ватан сугышы дип атала. Россия хәрби көчләре Генштабы хезмәткәрләре туплаган архив материалларына күз салсак, 4 елга сузылган кан куйгыч сугышта илебез югалтулары коточкыч. Совет армиясе гаскәрләре составында 6,885,000 кеше һәлак була. Хәбәрсез югалганнар, әсирлеккә төшкәннәрнең саны 4,559,000. Гомуми алганда Советлар Союзы 26,600,000 кешесен югалта. 1710 шәһәр, 70,000 якын авыл, 32,000 завод һәм фабрикалар җимерелә. 98,000 колхоз, 2890 мотор трактор станциялары фашист илбасарлары тарафыннан таланып юкка чыгарыла. Күпме сабый әтисез, күпме ана баласыз, күпме кызлар, күпме хатыннар тол калды ул елларда. Әле хәзердә алар югалткан якын кешеләрен көтеп яшиләр. Теләче районы, элеккеге Саба районы хәрби комиссариаты тарафыннан Совет гаскәрләре сафларына 4513 кеше алына. Шуларның 1036-сы һәлак була. 2098-е хәбәрсез югала. 1469 кешегә генә туган якларына исән-сау әйләнеп кайтырга насыйп була. Бер кайтмасак, бер кайтырбыз дип китсәләр дә, күпме солдат туган туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмый. Алар мәңгелек йокыга талган. Туган ватаны, туган җирләре өчен башларын салган бу батырларны онытырга безнең хакыбыз юк. Алар безнең белән, безнең арада. Фронтка киткәндә Нургали Шакирҗановка бары 17 яшь тулган була. Кечкенә, чандыр гәүдәле егеткә сапер булып, сугыш беткәч тә 3 ел хезмәт итәргә туры килә. 42 елны октябрь ayında aldılar indi. Ben de Ruslandır'a yaktım. Pek zor şehir, motor şehir. Kışıltıya tırgan. Ben de uçup gidip Moskovski oblasına, Ivanovski Mikano Murum'a verdiler. Şundan 43 yılına aprel ayında Lengradski frontka indi. Ladega kule aşağı taşıdılar kaçır bile samiyatına. Andağı hallerge indi jalası ile prosto köngülünüp. Nişe geçen kaldım iken min ul afatlardan dip. Югары Саурыш авылында яшәүче сугыш ветераны Галимулла абый Шайдуллин сугышка 1942 елның август айында китә. Сугышка кадәр күргән, ишеткән сүзләрнең мәгънәсенә дә солдат фронтка кергәч кенә төшенә. Үземнең безнең белмәвемне әйтеп күрсәтәм. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Шулай дип язганнар. Мин гел истә калган. Сугышта вакытта да буш вакытлар булса башка килеп төшә бу. Җәяү киттек без Мурманскидан алып чыктылар безне, барабыз төнлә. Өйрәнмәгәнбез. Старослужащийлар алып барабыз. Шунда булган ниләр инде. Передовойдан килгәннәр безне алырга. Шулар алып бара. Без авызда җыгылабыз. Пилотка бирделәр. Суык. Пилотканы әйләндереп киябез. Алай ярамый кияргә. Ну төнлә ярады инде шунда азарламадылар. Торпедный катерга утыртып тылга алып киттеләр. Немец тылына. Bir портны алырга кирәк булган икән. Анда барганда ләктек немец прожекторына, торпеда ләкте. Безнең капитан корабля инде Герой Советлар Союзы булган ул вакытта ук дымовой шашка җибәрде дә, әнә шул дымовой шашка белән без качырды теге прожектордан. Шул прожектордан качырганнан соң без шактый бер сагат бардык микән анда.
Аннан яртырына китеріп, трапсық салды да, біз шол портқа әкіріңіне түшіп сездірмейші, көрген порттағы. Сугышта күргәннәр, истәлекләр, фронтташ дуслар бер кайчанда онытылмый, хәтердән югалмый ди ветераннар. Әсирлеккә эләгеп, анда күргәннәр, андагы михнәтләр бүгенгедәй күз алдында тора дип искә ала Алан авылында яшәүче сугыш ветераны Барый ага Галиев. Мин бит каторгада булдым. Шайтып барганда bir yol boylап Сукмактан бара торыйк. Халк! Хат халк! Иш автоматчы килеп чыкты безгә эшебезгә. Хәзер киттек без коралларны алдылар инде. Пистолетларны. Birinde de kural yok. Üsküt degen Tatar avulu bek tiren, bek güçlü suağa. Şundan. Şu su kırığından barazız. Tekilerge aytam sikiremiz, koşarız suğa. Sunun büyüklüğü, paral yarı büyüklüğü bir, onun kapka büyüklüğüne vardır. Субаш авылынан Егоров Иван Ивановичны райондашларыбыз яхшы белә. Һәр төрле чараларда, митингларда еш чыгыш ясаучы ветеранның армия тормышы Ленинград фронты белән бәйле. Биредә ул һава гаскәрләре составында 285-нче дивизияның 159-нчы полкында хезмәт итә. Полк алдына куелган төп бурыч булып Ленинград блокадасын үзү тора. Яшьлек булмады ул миндә. Çünkü 18 толып жеткенче сугыш башланып кетти 41-нче елда 1940. Фашистлар Германияны берип кирдилер. Так, безне армияга алдылар. 7 ел, 8 елга якын мен армияда хезмәт иттем. Шуның нәтиҗәсендә минем яшьлегем булмады дип әйтергә телим. Менә шуның өчен мин яшьлекне карт булсам да яшьлекне бик нык сагынам. Максабаш авылында гомер итүче ветеран Вафа Шаймуллинның бүген дә тәнендәге яралар снаряд кыйпылчыклары белән яшәгән көне. 3 тапкыр яраланып, 4-нчесендә контузиялы Вафа абый. Снаряд шартлап, иптәшләре белән җирдә күмелеп кала ул. Бары тик 3 көннән соңына казып чыгарып, Шита шәһәрендә урнашкан госпитальгә озаталар солдатларны. Сугыш башланган дигәндә 17 яшь ярмыйла. Сондан әрбіттәйім енді мен. Қарт кісілер білән жиып кеттілер. Анда Зеландский лагерға апарып давайттылар. Анда ішкіл яттық, анда соғысқа апарып да елатыған запасный артиллерия. Сонда әләктім. Сонда ләккәс bir ay yarım iken 15 günlük yattık mıkan. Annelerden neyse tane orası Polat'sında soğuz kabarıp kırtıkında. Ир-егетләр белән бергә авыр сугыш елларында кеше күтәрә алмаслык шартларда хатын-кызларыбыз да үз-үзләрен аямыйча көрәшкән. Зенитче кызлар Вера Шамаева, Таисия Сабирҗановалар да алар рәтендә. Безгә киемнәр дә бирмәделәр. 5 ай үзебезнең киемнәрне киеп хезмәт иттек. Аннары Казаннан китәр алдыннан кием кайтардылар безгә. Нидән? Сугыштан. Шул үлгән кешеләрне булгандыр инде. Шинилләр, пилоткалар, киез итекләр, нәк бакча карашкысы шикелле итеп киендереп куйдылар безне. Киемнәребез шундый булды. Шуннан киттек без нигә? Смоленский өлкәсенә, Днепр елгасы буена. Шул Днепр елгасында
Күпер саклара койдылар. Пулемет тайықпыз. Нас взяли в 1942 году, 12 апреля отсюда, из Тюлячей. Вот. Нас было 12 человек. Повезли нас в Арск. Из Арска потом повезли прямо в Москву. Мы вообще-то пошли добровольно. Мы думали, нас на фронт. Но оказалось, нас увезли под Москву. Там тоже считался особый Московский фронт. Вот. И вот определили в зенитную артиллерию. Әйе, һәрбер кешенең үз тарихы, үз язмышы бар. Сугыш афәтен башыннан кичергән кешеләр кабат сугыш булуын бер кайчан да теләмәс. Хәзер рәхәт яшәйсез улымны без күргәнне сезгә күрсәтмәсен инде Ходай дип нитәбез инде. Кирәк вакытта сочинениеләр язам, Аблай бабайдан сорарга куркам. Йөрәгенә ялгыш, берәк кылына ләгәрмен дип куркам. Сугыш бит ул. Бу сугышны һич кем онытмас. Иратлар фронтка китүгә завод-фабрикаларда, колхозларда аларның урынын хатын-кызлар һәм балалар ала. Тылда эшләүчеләр фронт өчен кием, азык-төлек җиткерәләр. Аш ялангаш балалар аталарының урынында. Юк, бу дәһшәтле сугышны онытып буламы соң? Бик авыр заманнарда үстек яным. Әтиебез сугышта булды. Бик авырлык белән үстек. Әтиләрнең сугыштан кайтканын беләбез. Аягының тез башында гына килеп кочаклап җырладым әтигә. Әтикәем кайт инде, мамыкларга бат инде. Чит илләрдә бик күп җирдән безнең янга кайт инде дип җырладым әтигә. Вак шалканнар ашадым, кабыгын җиргә ташладым. Әтикәем кайтуына шана шуа башладым дип җырладым әтигә. Әти мине кочаклап алды, күтәрде. Бар өйгә кайта торыгыз, мин хәзер кайтам дип безне кайтарып җибәрде өйгә. Әти шулай дип әтиле булдык. Без сугыш газапларын бары тик китаплардан, кинолардан гына карап беләбез. Ә бу мәхшәрне күргән кеше аның бөтен чын дөресен барбер безгә сөйли алмый. Чөнки аның тамагына каты тыер тыгыла, күзләр дымлана, куллар калтырый башлый. Безгә аларны һич онытырга ярамый. Мәктәпләрдә, китапханәләрдә, туган якны өйрәнү музеенда якташларыбыз турында гаять күп мәгълүмат туплануы, һәр төрле очрашуларның узып торуы яшь буынга алар хакында онытырга ирек куймас. Еллар уза, дөньяга яңа буыннар килә. Әмма кан кыйгыш сугыш турында онытырга беребезнең дә хакы юк. Азатлык өчен көрәштә гомерләре өзелгән, илебезгә җиңү алып килгән батырларның истәлеген кадерләп саклыйк. Аларның исеме, онытылмас эшләре якты маяк булып, буыннардан буыннарга күчсен. Янчыгыннан алып махоркасын, трубкасын тыеп тутыра. Мыекларын борып, кәефләнеп, баскычына чыгып утыра. Ниләр генә күрмәдек без, хай-хай. Күпме төннәр узды йокламый. Өстен кагып, поход тузаннарын һаман сөйли солдат, туктамый. Изүен киң ачып, шатлыгыннан ярсып, кызып-кызып сөйли сугышчы. Эретер кебек, хәтта каты бызны бу минутта аның сулышы. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Теләче телевидениесенең атна вакыйгалары тапшыру инде ахырына да якынлашты. Мин Илмир Әхмәтҗанова сезнең белән шушы урында сау булашам. Кичләрегез ямьле һәм хәерле үтсен. Киләсе очрашуларга кадәр.
Бүгенге көндә Бердәм Россия бөтен Россия сәяси партиясенең Татарстан төбәк бүлеге 30 төрле проектны тормышка ашыра. Россиядә Татарстан 23 федераль, 9 өстәмә региональ программаны гамәлгә ашыра. Шунысын да әйтү кирәк. Бердәм Россия партиясе килеп туган проблемаларны хәл итә. Татарстан президенты куйган бурычларны башкарып чыгу өстендә максатчан эшли. Социаль яклауга килгәндә Бердәм Россия партиясе аеруча мөһим урын бирә. Әлеге өлкәне партия һәрчак күз уңында тота. Партия проектларын федераль проектлар белән тулыландыра. Партияның эшләгән эшләре һәр кешенең күз алдында. Районыбызда эшләп килүче Батыр спорт комплексы күпләргә таныш. Бирдә олысы да, кечесе дә үзенең сәламәтлеген ныгыта ала. Район республика күләм ярышлар биредә уза. Берничә ел элек мондый спорт комплексы төзелер дигән уй башка да килми иде. Чынлап та хыяллар чынга аша. Республика җитәкчесе Бердәм Россия бөтен Россия сәяси партиясе ярдәме белән спорт бинасы сафка басты. Республикада шул исәптән Теләчедә елда уздырылучы мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе үткәрү матур традициягә керде. Бердәм Россия әлеге акцияның да башында тора. Акция кысаларында җыйналган акча беренче сыйныфка укырга кергәч сабыйларга уку кирәк-яраклары, спорт формалары алуга тотыла. Озакламый әлеге акция янә старт алачак. Районыбыз көннән-көн зурая, матурая. Ел сайын төзелеп сафка басучы объектларның күп булуы да районыбызның үсешенә йогынты ясый. Узган 2015 елда гына күп кенә яңа биналар төзелеп кулланышка тапшырылды. Шәткә авылында 50 урынга исәпләнгән балалар бинасы, районыбыз авылларында фельдшер-акушерлык пунктлары булар барысы да республика программасы нигезендә төзелеп кулланылышка тапшырылды. Нашей партии – это улучшение качества жизни нашего населения. И, конечно же, все партийные проекты, которые сегодня реализуются у нас в республике, направлены на улучшение социальной сферы, на защиту нашего населения, на развитие здравоохранения, образования, на развитие института молодежной сферы по здоровому образу жизни. И, как вы правильно сказали, у нас сегодня работает более 30 проектов. Это только на татарстанском, в татарстанском отделении, а в местных отделениях их еще больше у нас. Из них только 23 проекта – это федеральные проекты. Авыл клубы республика программасы нигезендә 2012 елдан алып 2015 елга кадәр 186 авыл клубы төзелгән. Тагы 45 клуб ел ахырына кадәр үз ишекләрен ачачак. Бүген Караширма авылында яңа клуб бинасы төзелеп килә. Олы Кибәхуҗа авылында республика программасы нигезендә бер төбә астына кертелеп 100 урынга исәпләнеп төзелгән яңа мәдәният йорты белән фельдшер-акушерлык пункты бинасы тантаналы шартларда ачылды. Олы Нырсы Түбән Савырыш авыл халкы шундый сөенечле вакыйганы кичерде. Шунысы да сөенечле, халыкның тормыш сыйфатын яхшыртуда мондый программалар зур роль уйный.